Қазандағы махсус юл техникасы паркына 50 яңа машина қайтты. Башқала Мария Сурметшин яңа техниканы өзі қарап шықты. Как машина? Машина новая, отлично, легко в управлении. Юл техникасы паркына модификацияләнгән КАМАЗлар кайтты. Машина йөртүчеләр аларда эшләп карарга да өлгергән инде. Җәен алар шәһәр урамнарындагы чәчәкләрне һәм агачларны сугаруда, юлларны чистартуда эшләсә, кышын кар чистартуга алыналар. Фары уже очень хорошие. Казандагы юллар озынлыгы һаман артуга барганда эшне сыйфатлы башкару өчен өстәмә көчләр таләп ителә. В 2005 году мы убирали 10 миллионов квадратных метров, то сегодня убираемая зимой площадь более 22 миллионов квадратных метров. Любой снег зимой – это большая кропотливая работа. На сегодняшний день, вот благодаря поддержке нашего президента Рустама Нургалиевича Минниханова, мы получили дополнительно новые 53 единицы техники, и парк увеличился до 570 единиц. Яңа машиналар заманча программалаштырылган. Навигация системасы машина йөртүчеләргә аеруча зур булышлык итә. Әлеге техника шәһәрнең барлык урамнарында да хезмәт күрсәтәчәк. Алия Галиуллина, Александр Шмагин, Татарстан яңалыклары.